Сослашкен көп тармоклы хусуси поликлиника хамда клиника сізге гинеколог, педиатр, стоматолог, УЗИ, ЭКГ, кардиолог, терапевт, невропатолог, эндокринолог, умуми лаборатория ташхислера, болялар вакеттелар массажына тәклиф кылады. 24 саат халкымызге хызмат көрсәтәбез. Манзил, Яңгы Ашхабад махалласы 9-нчы автобус ахыргы бекетидә. Телефонлар 99 коды белән 509 69 33, 93 коды белән 755 23 86.